Исен мусыз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатинол ғатаба қойбір темалар турында. Былтырға қадар ұл ең ғади, ең матур күн еді. Қазанның 175-ші гимназиясында болған фаужиғаға бір ел. Харбек парад, солдат құтқасы, өлімсіз полк, Йоршоллыда зұрлап жиңу бейрамын белгіліп өттілер. Умбринчу май, Булдрага Хадерул Ингади Ингматур Книде Эузганил, Ул Республика Вузгана Тугл, или в истории Хнахам Кашили Хатирне Ингфожигали Ингколна Ингхойгали Кнбул Крепхолде, Непне Берил Электурс, Севатун Тулс, Минута Козаннан, Ежит Мешмишинчи Гимназии, Сандафожига Турнда Хабер Пейдабулде, Иртен Илернен Билим Олргади Пматур и Тепкинит Мектеп Кекит Кенежида Укушинан, Хам Ике Укутушинан Хамирне Конла Нокта Койлде, Буган Мектеп Йонанда Гимназии. Оқушылары халяк болған оқушылар һәм оқушыларының исемләре язылған мемориал ойыштырылдылар. Онда һәр кем халяк болғанларны искә алырға дип шешек бәйләмләре алып килде. Йығышлы аурулар хостаханасының аблогында капитал ремонт, COVID-19 ауруларының кемуі, вакцинация, пандемия темасы мэрияда аппарат кеңешмесінде иң мөһим мәсьәләләрнең берсе булып қала. Теманы хәбәршебез дәвам итә. Пандемия вақытында шолда яңа коронавирус инфекциясының 17 мінге яқын ұшырағы тіркелгені. Хазіргі вақытта шахарда бір провизор госпиталь йығышлы ауырлар қостаханасы ішлей. По сравнению с прошлой неделей отмечается снижение количества лабораторно подтвержденных новых случаев коронавирусной инфекции на 26 случаев. Если на позапрошлой неделе было 128 случаев, то на истекшей неделе 102 случая лабораторно подтвержденных новой коронавирусной инфекции. Шахарда йығышлы ауырлар хостаханасының аблогында капиталь ремонт дәвам итә. Есігізге түшіребіз, Нойын Мағдиев түзушілер үшін барлық іш фронтын да оператив рәуіштә өткәре алсыннар үшін барлық шартларына бұлдыруыны сұрады. Ремонтыны бұл елінің күзіне түгілерге планаштыралар. Площади 2-3 этажа, где были расположены отделения, отданы строителям. В настоящее время там идут демонтажные работы. Работа продолжается. Шулай ук шолда яңа коронавирус инфекциясына каршы вакцинация һәм ревакцинация да дәвам итә. Битлек режимы гамәлдән чыгарылмый, шәһәрдә предприятиеләрдә һәм мәхәриф учреждениеларда ковидка каршы чараларның үтәлеше күзәтелеп тора. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда зурлап жиңу бейрамын белгіләп өттілер. 9 май бейрамына 100-ләгән шәһәрдәшебез шықты. Харби парад, солдат путқасы, өлімсіз полк. Театралләштірілген тамаша. Бүкіні Йоршоллы шараларға бик бай болды. Барысы турында толыра келесі сюжетті сөйләрбіз. Менә олар жиңу бәйрәменең иң кадерле кунаклары. Парад карарга фронтовиклар, тыл хезмәтченнәре концлагерның элекке тотқыннары килде. Бөек Ватан сугышында жиңүнең быйыл 77 йыллығы билгеләп үтелде. Вакыт шактый узган, әммә хатирәләр һаман яңа. Мен Кадыштан беренче украинский фронт белән до конца, война беткәнче, аны сөйләсәң бер китап үтә. Сөйләп бетерлек түгел. Бурахатны күреп бездә уйламаган идем. Күрдек. Менә 8 яшь турмаган әле сугыш башланганда. 8 яшь. Мәктәпкә бардык. Авылдан бөтен мужикларны җыйып алып киттеләр, подростковый мужиклар да китте, балайлар да китте барда. Моның күп балалар калдык без. Жиңу бәйрәмен шалының бір елі бірнеше орынында уздырдылар. Әйтек, жиңу паркында шәрдәшләребізні солдат бұтқасы білен сыйладылар. Мұның үшін 100 килограммнан артық қора бұдай 60 килограмм тушонқы сатып алынды. Бұтқаны ашық хауада пішірділер. Шейді тәмні болды, бұтқасылай тәмні болды, бей әйбет. Исен сау, ешәкес, исен сау. Нік тәмні. Хар елні келеміз, хар елні шегеміз, ашуымыз. Әйбет, ұйыштырылған. Бары баласы да ел, кетіре берелер. Озатлық майданынан башлап Хасан Туфан проспектынан өлімсіз полк хәрәкәт итте. 76 мыңнан артық шаулы халқы һәм қунақлары Бүйік Ватан соғышында вафат болған әби-бабайлары фотосүрәтләрен тотып, ғырлық белән узды. Бұл менің әтием Хананов Илал Газдалы малайы. Ол бірінші күннен Бүйік Ватан соғышында действующий армияда болған. Бірінші дәк, ең бірінші фашистларының құтышқыш наступлениялар білен күрешкен. Окруженияда қалып, анан соң өзінің дивизиясына окруженияны шығып, тағы соғышып, қаты яраланып, қол инвалид вайны болып соғыштан қайтқан. Мұны қортаты Сушта болган сентябрьдә генә кайткан 45-нче елны японнарны җиңеп тә даже.
Кишке яқта мейданда шәһәр халқы өчен театрлаштырылган концерт программасы тәкъдим ителде. Иң ахырдан төнге күк йөзен бәйрәм салюты бизәде. Лилия Хабибжанова, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Жиңү бәйрәме Тукай районында да гүрләп узды. Новотроицкий ауыл җирлегендә сугыш һәм тыл ветераннары район халкы өчен үзенчәлекле программа әзерләнде. Иң беренче үлемсез пол хәрәкәт итте. Игътибарга хәрби техника чыгарылды. Сугыш кырында ятып калган солдатлар истәлегенә һәйкәлгә шишекләр куйдылар. Геройларны бер минут тынлык белән искә алдылар. Соңыннан район халкы өчен театральләштерелгән тамаша тәкъдим ителде. Һәрбер кунакны солдат тоткасы белән сыйладылар. Сугыш һәм тыл ветераннар өчен мәдәният йортында зурлап өстәлдә әзерләделәр. Бөтен халык байрамы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгы белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә исәнлек, саулык, күңел күтәренкелеге, киләчәккә ышаныч телим. Җирдә сугышлар булмасын, һәр чак күгебез аяз булсын. Барыгызны да бәйрәм белән, җиңү бәйрәме белән. Барлык шор солдатларына рәхмәтле нәселдән Тукай районының Иске Жирекле ауылында Бөек Ватан сугышында вафат булган солдатлар истәлегенә һәйкәл ачылды. Әлеге шораны Бөек Җиңүгә багышлап оештырдылар. Һәйкәл Тукай районы башлыгы Фаил Камаев ярдәмендә республика программасы кысаларында булдырылды. Иске Жирекле ауылында тантаналы рәвештә Бөек Ватан сугышы кырларында ятып калган солдатлар истәлегенә һәйкәл ачтылар. Әлеге чарада авыл халкы, кунаклар һәм Мәләкәс авыл җирлеге җитәкчелеге катнашты. Нинди авырлык белән бу, значит, тормышка, значит, нигез салынган. Менә шуны беркем дә онытмасын, һәрберебез үзенең гаиләсендә, туганнары янында, якыннары янында бу авыр шундый сугыш кырларында җиңү яулаган. Аннан соң тылда җиңү яулаган кешеләрне без онытырга тиеш түгел. Иске Жирекле авылыннан сугышка дистәләгән ирод китә. Тылда балалар белән хатын-кызлар кала. Аларның исемләре, авыр тормыш юллары мәңгегә тарихта уелып калачак. Добровольцы уходили на фронт. Вчерашние школьники становились солдатами. Ужасы войны невозможно было пережить без веры в победу, надежды и любви. Һәйкәл ачылу тантанасы театрлаштырылган тамаша белән үрелеп барды. Бирдә балалар да өлкән буында катнашты. Бу көнне иң җылы сүзләр һәм яхты теләкләр яңгырады. Үсеп килүче буынга Бөек Ватан сугышында җиңүнең ниләр бәрабәренә ирешелүен белү бик мөһим. Лилия Хабибжанова, яңалыклар. Бу сезгә ишкәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сүзең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «ПАНАКС». Телефон 707620. Внимание, садоводы! С 12 по 18 мая пройдет выставка-продажа от новосибирского питомника. В ассортименте новые сорта малины, крупноплодная клубника, низкорослые яблони, зимостойкий абрикос и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов в ВЦ «Экспокама».